Меніңше бұл шыр ең қызық, ең мөһим шыр біздің халқыбыз үшін. Чөнки біздің халқыбызның бүтін ғөреф гадәтләребез, бәйрәмнәребез, телебез, динебез бөтенесе дә шул шырдан чыга. Ул шырдан ничектер нигез салынган безнең халкыбызга. Вообще безнең тарихыбыз, рухыбыз ничектер шырларга бүленми. Ничектер ул башланган дәүләтебез, милләтебез барлыкка килеп чыккан. Шул чактан инде ничектер мин бик шырларга бүлмим безнең тарихыбызны. Рухыбызны да минемчә ул бер һәм ничектер бүленмиде. Картиналарың белән нәрсә әйтергә уйладың? Нәрсә әйтергә теләдең? Синең бер максат булгандыр бит. Син үзеңнең хисләреңне чыгарасың һәм халыкка нәрсә җиткерергә телисең? Минем иҗатым төрле серияларга бүлергә була. Ул серияларда ничектер стиле дә үзгәрә, төрле идеяларда ничектер үзенчә тамашачыга ничектер күрсәтергә шундый задачалар торгызам. Шуңа күрә инде стильләре дә үзгәрә. Һәрбер сериядә ничектер үзенчәлекләре дә бар. 6-нчы сериясының бер идеясе шундый, что безнең халкыбызда нинди төрле кешеләр бар. Аларның күренешләре, кыяфәтләре ничек бик төрле, нинди бай. Генетика буенча нинди бай халык. Тагын башка сериялар турында сөйләп китсәң, тагын нинди сериялар бар синең? Монда Болгар риваятләре дигән серия бар, аннан соң Кыссай Юсуф дигән серия бар, аннан соң Җиде өнҗе, шул серияларда мәсьәләләр. Аларда инде башка ниндидер идеялар, Болгар риваятлары сериясында инде шундый ниндидер мәгърифәт буенча инде ниндидер идеялар. Просто халыкка тагын да күрсәтергә, ачырга безнең бай тарихыбызны һәм рухта сакланган ниндидер төрле образлар. Бу күргәзмәләрне еш калыплап торган ниятлисеңме? Яңа эшләрең кайчан барырга киләчәк? Һәр вакыт яңа эшләр, остаханәдә алар торалар. Мин вакыт булса, аларны дәвам итәм. Киләчәктә зур шәхси күргәзмә эшләргә уйлыйм. Анда инде күп яңа әсәрләр булырга мөмкин дип уйлыйм. Нинди әсәрләр сөйләп китә алмассың икән киләсе проектлар турында? Менә хәзер НКЦда әзерлим зур шәхси күргәзмә. Ул тагын да 6-нчы образына багышланган 6-нчы төшләре дип аны атарга дип уйлыйм. Анда төрле сериялар тоже күрсәтәчәк. Ничек инде? Вот ничектер үземнең сәнгатем ничектер тагын да киңрәк ачарга дип уйлыйм шул күргәзмәдә.